Эфирда Апас хәбәрләре. Студияда Гөлнара Сыңгатуллина. Хәерле кич, исәнмесез? Без сезне районда узучы иң соңгы яңалыклар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Чыгарылышыбызның төп темалары. Безнең өчен бик тә якын җир бу. Тамырыбыз моннан таралган. Шүребурашта гөрләп авыл көне үтте. Нинди олы бәхет, шатлык бит ул. Янәшәңдә парың булу. Шушы көннәрдә районда 50 ел бергә яшәүче парлар хөрмәтләнде. Нинди олы бәхет, шатлык бит ул. Янәшәңдә парың булу. Шушы көннәрдә районда 50 ел бергә яшәүче парлар хөрмәтләнде. Ул Апас районы оешуга 96 ел тулу уңайыннан үткәрелде. Өлкәннәргә район башлыгының рәхмәт хатлары һәм истәлекле бүләк тапшырылды. Үзәк мәдәният йортыннан безнең хәбәр. Парлыларның сабырлыгын язмыш, сыны икән, әйдә, сынасын, парсыз итеп кенә яратмасын, бу дөньяга адәм баласын. Оларның гомерләре иңне иңгә куеп мәхәббәттә, хөрмәттә үтә. Бу парларның һәрберсе гаиләдә үрнәк, хезмәттә дә алдынган. Район мәдәният йортына гаилә сукмагыннан 50 ел бергә атлаучы, алтын туйларын каршылаучы өлкәннәр чакырылган. Разрешите от имени главы района Зиганшина Айрата Габдулхаковича поприветствовать вас на нашем сегодняшнем торжественном мероприятии, посвященном двум большим датам. Сегодня, 10 августа, 96 лет назад, появился наш Апастовский муниципальный район. И сегодня мы чествуем наших юбиляров, которые совместно прожили 50 лет. Сіз, біздің өлкәннәребез, районыбызның үсешенә, үзгәрешенә зур хезмәт куйгансыз. Күп авырлыклар кичергәнсездер дип уйлыйм. Әмма бер вакытта да шушы авырлыкларга бирешмәгәнсез. Һәр вакытта алга таба булырга тырышкансыз. Шулай ук менә безнең районыбызның гореф-гадәтләрен саклагансыз, туган телебезне саклагансыз. Сезгә менә шушы хезмәтегез өчен, бердәм булганыгыз өчен, безгә үрнәк булганыгыз өчен иң олы рәхмәтләребезне җиткереп, сезне алдыгызда баш иясебез килә. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Район шушындый булуга бик күп өлеш сез керткән. Сез йортлар салган, балалар үстергән, аныклар тәрбиялисез бүгенге көндә. Сезнең җылылыгыз, сезнең шушы тырышлыгыгыз ул безнең районны бүгенге көндә алдынгы рәтләргә чыгарды. Чөнки кая эшләсәгез дә менә монда укытучылар бик күп, минем коллегалар. Сез һәр вакытны үзегезнең күңелегезнең җылысын биреп эшләдегез. Булсын дип эшләдегез. Тормыш иткәндә төрле хәлләр була. Һәрберебездә белә, һәрберебездә моның белән таныш дигәндәй, һәм дә инде менә шушы тормыш авырлыкларына бирешмичә, тормышның шушы сынауларына бирешмичә, иң куеп, бер-берегезгә терәк булып, бер-берегезне хөрмәтләп, бер-берегезне яратып, шушылай гаиләләрегезне саклап, шушындый дәрәҗәгә килеп җиткәнегез өчен сезгә Аллаһның рәхмәтләре булсын. Киләчәктә дә менә шушындый рәвештә, шушындый составларда бергә-бергә очрашырга, шушындый юбилейларда очрашырга насыйп булсын. Парлар бер-бер артлы түргә чыга, аларга район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырыла, истәлекле бүләкләр бирелә. Менә иптәшем белән 50 ел бергә гомер иттек. 50 ел гомер иткәнгә менә бер атна гына булды әле. 3 балабыз бар. Ikisi de yukarı белем aldılar. Allah'a şükür var da isen-sağlar. Unutlarımız var. Hem onlar bilen patrona edip yaşap yatmalıyız. Мен өзім Арша районының Аласа ауылы қызы. Элек вакытта Советлар Союзы заманында бик әйбер бар иде. Оқу йортын бітіргәч, безгә юллама белән төрле районнарга юллама җибәрәләр инде. Мәктәптәшләр без икебез. Менә мин шулай иделләр кишеп, Арша районы кызы Бырнаш авылына килеп төшеп, шул авылда гомерлек юлдашымны да таптым. Эшем белән бергә шунда 38 ел мәктәптә рус теле укыттым. Менә фәгым әйткәнчә эш бала үстердек, әлхәмдүлиллаһ. 50 ел яшәр өчен Булай әйткәндә инде ул яшь кешеләргә бик озын кебек. Безгә инде ул 50 көндә булмады, шулай бик тиз үтеп китте. Семьяны шулай 50 ел бергә тату дус булып яшәтер өчен сабырлык кирәк. Бер-береңә мәхәббәт кирәк.
Иң беренче сәламәтлек кирәк Аллаһ Тәгаләнең сәламәтлек белән дә безне зурлады. Аллаһка шөкер, әлхәмдүлиллаһ. Мен мәзәртен Нәгым Габдулхан улы Шөйрбар авылында туып, сельхоз институтын бітіріп, колхозда главный инженер болып эшлей башладым. Эшлей башлаган чагында дусларга яңа ел каршыларга дип килдек тә, шунда бер кызга күз төште. Менә шул күз төшкән кыз Зәфир апагыз булып чыкты. Менә шул вакытта мин аны күзне төшермәдем инде. Өйләнештек. Өйләнешкәндә мин абый әйттем, 50 ел бер торабыз, аннары карыйса хатын кая икәнлеген. Шул менә 50 елга якынлашып киләбез. Исән сау булып, балалар үстереп, 3 бала үстердек. Улыбыз бар, 2 кызыбыз бар, оныкларыбыз бар. Короче, шулай тату тормыш семья құрып яшәп ятабыз. Нәгыйм абыегыз әйткәнчә, беренче ул миңа тәкъдимне ясады, әйдә ди, 50 ел яшәп барыйк ди, калганын аннары хәл итербез ди. Ул инде бик күп тә түгел, яшь чакта булган, бик белештереп тә бетерелмәгән. Шулай иттереп без өйләнештек. Комсомол туган көне, ул заман комсомолның бик дәрәҗәле чагы. Комсомол туган көнендә туйларыбыз булды. 3 балага гомер бирдек, Аллага шөкер, бик матур яшәдек. Әлхәмдүлиллаһ, балаларыбыз да гаиләләр корып, матур итеп яшәп яталар. Нәрсә әйтәсем килә, гаиләне саклап калу өчен бер-береңне тыңларга, бер-береңне аңларга, кирәк чакта дәшми калырга, кирәк чакта инде вакыты җиткәч кенә матур итеп әйтәсе сүзеңне әйтергә. Мин шундыйрак без менә фикердә без шулай яшәдек. Аллага шөкер. Ленин запагыз белән тора башлаганга нәкъ 50 ел тула 2 октябрьдә, Алла бирса. Шулай иттереп матур гына тормыш узып китте. 50 ел бер карасаң күп тә инде ул, бер карасаң әз дә. Но ада Ходай каршында һәм җәмгыять каршында булган бурычларыбызны үтәдек. Йорт салынды, балалар үстерелде, агачлар утыртылды. Шуңа күрә заяга узмагандыр дип әйтәсе килә бу гомерне. Бик матур яшәдек. Аллаһка шөкер. 50 ел үткәнен сизелмәде ди. Каярада үтеп киткәндер. 2 баланы тәрбияләп үстердек. 5 аныкны хәзер үстерергә булышабыз. Шулай итеп балалар кайтып, китеп, хәлне белеп йөриләр, булышалар. Менә шулай тигезлектә, алдагы гомерләрендә шулай тигезлектә матур итеп үтәргә насыйп итсен Ходай Тәгалә. Безне шулай зурлап чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Без Рәмзия белән шул 50 ел яшибез. Безнең 50 ел яшәүләребез бик уңышлы. Балалар үстердек, балалар укыттык. Балаларга үзләре башлык үсте булдылар. Алар эшлиләр, без Рәмзия белән ял итәбез. Ходай биргән гомерне алга таба да шулай матур гына яшәргә язсын, я Рабби, Ходаем. Тормыш көрәш диләр. Әйе, бик хак сүзләр. Тик бу көрәштә бил алмашу түгел, күзне йомып телне тешләү кирәк. Сабырлыкның төбе сары алтын диләр. Бу сүзләрдә бик хак әйтелгән. Бу сүзләргә таянып яшәсәк, тигез итәр Аллаһ гомерне. Хөрмәтләү чарасына район мәдәният йорты хезмәткәрләре җыр-моңнары белән кушыла. Алар тарафыннан яңгыраган чыгышлар өлкәннәр күңеленә хуш килә. Безнең өчен бик тә якын җир бу. Тамырыбыз моннан таралган. Шушы көннәрдә Ширубрашта гөрләп авыл көне үтте. Ул бирдә гомер итүчеләр һәм бүгенге көндә читтә яшәүче авылдашлар иганәчелегендә узды. Бәйрәмне авылның иң актив кешеләре оештырды. Җыр бию, милли уеннарны, төрле күңел ачу чараларын берләштергән чара хакында тулырак итеп алдагы материалда. Ул көне белән якташлар, күңелегез шатлык белән булсын. Бәйрәм матур булып, истә калсын. Клубда тәмле чәк-чәк, авызы хөрмәтле кунаклар. Баллы булсын һәрбер көнегез. Бәйрәмебезгә рәхим итегез. Авыл көненә дип килгән җитәкчеләрне, кунакларны баллы чәкчәк гармун моңнары, татар җырлары белән каршы ала Ширубрашлылар. Бәйрәм рухы киң офыкларга кадәр тарала.
Шүри бурашта үтүче авыл көне авыл халкының үз көче белән төзекләндерелгән, яшеллеккә күмелгән чиста матур мәйданда оештырыла. Яңгыр явып торуга да карамастан халык бәйрәмгә агыла. Читтә яшәүче дуслар, авылдашлар, канат кагып кайткан кыш сыман, шире бураш бүген барысын җыя. Шиксез бәхет, зур шатлык биреп. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Авыл көненә никадәр авылдашлар, танышлар, якташлар, бергә укыган классташлар, райондашлар, кайткан кунаклар җыела. Район советының аппарат җитәкчесе Булат Гатиятуллин аларны бәйрәм белән котлый. Мондый чараларның халыкны берләштерүдә, очраштыруда әһәмияте зур икәнен билгеләп үтә. Сезне барыгызны да шыматып бәйрәм белән чын күңелдән котлыйм. Элек-электән безнең ата-бабаларыбыз сабан туе оештырганнар, башка чаралар оештырганнар. Бу бәйрәмне теге халыкның күңелләшү усулы гына түгел, ул халыкның бер-берсе белән аралашып, бер-берсен күреп, яңалыклар белән бүлешеп, авырлыкларны бергә кичерү усулы булган иде. Бүгенге көндә дә шундый бу мәйданда сезне яңадан күрү, ул минем өчен бик зур шатлык. Шүри бураш авылы халкы һаман да шундый ук бердәм, шундый ук бергә һәм барысына да Аллаһ бирсә, бергә җитешерлек халык булып кала. Рәхмәт барыгызга да. Чарада бүләкләүләргә зур урын бирелә. Махсус хәрби операциягә үз өлешләрен кертүче көмеш волонтерлар Дамира Сәгъдиева һәм Фәүзия Захретдиновалар түргә чакырыла. Аларга район башлыгының рәхмәт хатлары, күчтәнәчләр тапшырыла. Шулай ук Шүри бураш авылыннан махсус хәрби операциягә китеп, батырларча һәлак булган һәм бүгенге көндә дә ил иминлеге сагында торучы ир-егетләрнең якыннары түргә чакырылып хөрмәтләнә. Улым Илнурны 4-нче ел инде сугышка озаттым. Яраланып кайтты. Яраланып кайткандан соң да барыбер тире китте. Рәхмәт бүген авылдашларыма безне хөрмәтләделәр. Бүләкләделәр. Бик зур рәхмәт аларга. Бәйрәмдә авылның иң бәләкәй баласы, иң өлкән кешеләре һәм күп еллар парлап бергә гомер итүче гаиләләр, юбилейларын каршылаучы өлкәннәр дә билгеләп үтелде. Шулай ук авыл тормышында чараны үткәрүдә активлык күрсәтүчеләр, бәйрәмгә үзенең иҗатташ дуслары белән кайткан, Россиянең атказанган, Татарстанның халык артисты якташыбыз Фердинанд Сәләхов һәм фермер Марат Хәмидуллиннар да рәхмәт хаты һәм бүләккә ия булды. Мен Яруллина Рәйсә, 41-нче елгы Шушында 63-нче елны кайттым. Шушы авылда яшәдем. Халкы да әйбәт, биләштем бик. Бергә әвәле бригадаш тәҗирдем. 50-60 хатын белән бик әйбәт булды. Аннан соң фирмага кереп эшләдем. Авылыбыз менә дигән матур халкы әйбәт. Бүген инде менә 85 яшым тулуга миңа бүләк булды. İstenmesiz yakındılar, istenemezsiz tuğanım, bir hallerde yaşaysız, kadereler kunaklarım. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты якташыбыз Фердинанд Сәләхов үзенең җырлары белән бәйрәмгә тагын да ямь бирде. Birinci klasdan 10. klasa kadar şu avulda yaşadım. Bunun barbar yakın çünkü ömrümün bir kıymetli yıllar şunda oldu. Sonra bu beyramda biz hıyallandık, uzdırabız deyip nihayet oldu. Tabiatın şulay bizge karşı duruna karamasdan biz özümüzün şu niyetimde geri bakmadık. Elbette halk bir kömek, halk sağlam bilirsin, bu halkka gerek olgan, avuldaşlarga barsın da. Onlar hisleri bilen bölüşeler, birbirisi bilen cebreşalar. Elbette bu avulun barlığın, şu avulda ata-babalarımızın nizini saklayan kişiler var. Ata-babalarımız cesetleri yapman, kadırlıklar var. Onlar barısı da bizni şakırıp, şu yerge şakırıp,
бүгінгі күнні уздыруны алар да теләгәннәрдер дип беләм. Мәйданда өлкәннәр эчендә, балалар эчендә төрле кызыклы чаралар оештырылды. Аниматорлар нәниләргә аерым уенлы программалар тәкъдим итте. Балаларга мондый онытылмаслык мизгелләр өләшүдә шәхси эшмәкәр Лилия Зәйнуллина да үз өлешен кертте. Бәйрәм гөрләгәннән гөрләде, төрле кызыклы милли уеннар белән аралашты. Шашлык кызды, табада чыжлап коймак пеште. Бөтен кешегә дә җитәрлек итеп зур казанда пылау өлгерде. Мәйданда мул сыйлы табыннар әзерләнде. Халык рәхәтләнеп сыйланды, кунак булды, күңел ачты. Махсус ясалган урында фотога төште. Biz tire-юн авылларда, барысында да сабан туйлар, авыл көннәре үткәч, кызыгып, карап тордык та, апалар, кызлар белән киңәшләшеп, үзебез дә Чүрибраш авылында авыл көне үткәргә булдык. Бөтен авыл безне күтәреп алды. Барысы да риза булдылар, шатланышып авылда яшәүчеләр дә, читтә яшәүчеләр дә, барысы бергә җыелышып кайтканнар. Бик матур, Аллага шөкер, бик матур авыл көне бара, бик матур уеннар уйныйлар, җырлар җырлыйлар. Плов пешә, кайнар коймак. Бөтен авыл халкы шат. Барысы да күптән көткән бу бәйрәмне. Аллага шөкер. Көннәр бераз генә яңгырлы булса да, барысы да зонтиклар белән дә, барысы да бәйрәмгә килделәр. Барысы да шатланалар. Тагын да булсын диләр икенче елларда да. Без бик шат, чын күңелебез белән оештырдык. Чын күңелебез белән ихластан тырыштык. Барысы да килеп рәхмәтләр әйтәләр. Оештыручы апаларга, кызларга, барысына да бик зур рәхмәт. Мына шушы авылдашларыбыз бик тырышлыгы аркасында шушындый бәйрәм оештырылды. Вот, инде безнең мына шушы кызларга рәхмәт ясыны, инде киләчәктә дә шушындый авыл көннәрен үткәрергә насыйп булсын. Барысын да шушында күреп шатланып, бер-беребезне хөрмәт итеп, шушында очрашырга насыйп булсын. Мин шушы Чүрибраш авылында туып үскән, кыз фамилиям Салахова, Гөлсинә булам. Хәзерге көндә Зиглядовский шәһәрендә яшим. Кунакка кайттым. Бик зур бәйрәм оештырганнар кызлар. Алланың рәхмәтләре жаусын. 18-нче елдан бирле безнең бу авыл җирлегендә сабан туйларда булган юк иде. Инде менә бу сабан туйларыннан да артыграк дип әйтсәм дә була. Шул хәтле күңел итеп оештырылган. Әтинең туган ягы, без монда бала чакта елда кайта идек. Елда сабан туен бик матур бәйрәмгә килеп, рәхәтләнеп, уйнап килеп китә идек. Менә 10 ел дәверендә булмаган ни сабан туе. Бу ел оештыралар, матур бәйрәм оештыралар. Авыл кешесе өчен дә, Казаннан кайтучылар өчен дә бик матур бәйрәм. Барлык оештыручыларга бик зур рәхмәт. Алдагы елларда да шулай матур сабан туйлары, авыл көннәре уздырырга язсын. Мин бу авылда туып үстем. Бу минем туган авылым. Электә монда безнең сабан туйлар гөрли иде. Ләкин менә берничә ел бездә бу сабан туй булмыйча торды. Аллага шөкер, менә авылның бик актив кешеләре шушы бәйрәмне оештырдылар, чаптылар. Бу бәйрәм авыл халкын бик нык берләштерде. Һәм яшьләрнең менә шулай үзләре чабып йөрүләре мине бик сокландырды. Чынлап та бу авылда яшь үз эшен белгән бик олы күңелле кешеләр яши. Алар берсе өчен җан атып торалар. Минем уйлавымча авылның киләчәге бар. Авыл көненең махсус кунагы популяр җырчы Рафис Кәлимуллин. Аның чыгышларын тамашачы бик ярата. Җыр моңнары белән ул халыкка бәйрәмне истәлекле итә. Авыл җирлегенә карата менә килеп кергәч теге шушы авылны күрдем дә, мин әйтәм, каралы бигрәк чиста, матур авыл. Анарсыгы менән шушы аланда авыл халкы үзенчә атыйдыр инде менә бу аланны башка төрле исем белән. Миңа ошады менә шундый теге тигез утыртылган каеннар, анарсың чирәмнәре күренеп тора, шушы урынны карап торалар дип әйтәсем килә. Һәм инде шушы авылда яшәп ятучы һәм инде бүгенге көндә оештыру мәсьәләсендә зур көч куйган кызлар, егетләр, аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки шунда да табыннарын әзерләп, менә шу торговый палаткаларны куеп, барысын да оештырып, әлбәттә инде аппаратураларны куеп, артистларны җәлеп итеп оештыручыларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шунда да авыл матур, яши күренеп тора. Мондай очрашулар кирәк, әгәр без инде шундый матур авыл көннәре, хәзер бит сабан туй дип атый алмыйбыз, чөнки
чаптырга атлары юк, көрәштерергә батырлары инде хәзер әзәйде, алар барысы да чыгып киттеләр зур шәһәрләргә. Авыл көннәре, очрашу, шушы кичләре, алар бик мөһим һәм бик кирәк, чөнки телебез, гореф-гадәтләребез ул авылда сакланса гына. Җыеп әйткәндә, авыл көне күңел ачу чарасы гына түгел, бу авылның рухын, кешеләрен, тарихын, киләчәген берләштерүче көч тә. Дорогие друзья, ювелирный салон делает для вас акцию только с 21 по 28 августа. Скидку на все золотые изделия 61%, скидка на серебро 64%. Реализация по заводским ценам. Успей купить и поменять свой наряд. Апастово, торговый дом «Муравейник», павильон номер 7. Апас, Койбыш, Буа, Тәтеш, Кама тамагы районында яшәүчеләр игътибарына. Алтын кул профессиональ тәрәзәләр урнаштыру, югары сыйфатлы материаллар, вакыт белән сыналган технология һәм әлбәттә инде безнең осталарның алтын куллары. Менә ни өчен алтын кул оешмасының пластик тәрәзәләрен сайларга кирәк. Алтын кул, йортыгызның ныклы чыганагы. Телефон 893 93 96 90 91. Мальчишки называют меня слабым. Сын, настоящая сила, она внутри. Она в знаниях, отваге, упорстве, любви, памяти и в нашем единстве. Сила в каждом из нас и в том, что мы делаем вместе. Выборы депутатов Государственной Думы. Твой голос – сила России. Однажды у автослесаря Семена Семеновича, 55 лет, сердечный спидометр показал предельные 200. Его жена озадачилась. Сходил бы ты на диагностику. Но Семенович сказал: не лезь под капот, женщина. Гипертония была рада, что ее хозяин без тормозов и плевал на признаки инфаркта. Истории болезни сердца лучше не затягивать. Мужики, не тормозите, пройдите диспансеризацию. Здоровье важно здесь и сейчас. Это руки Гоши Страхова. Они думают, что уже скоро смогут управлять строительным 3D-принтером. И правильно думают, потому что Гоша – выпускник профессионалитета. Работодатели ждут наших выпускников, которые умеют и думать, и делать. Выбери колледж на yaprof.rf. Профессионалитет. Ты в хорошей компании. Как дела, мам? Будьте внимательны. Мошенник может забрать самое дорогое, что у вас есть. Ваших родных. Налоговые органы совместно с картотекой.ру представляют маркетплейс «Витрина имущества банкротов». Это онлайн-витрина объявлений о продаже имущества по всей России. В 2024-м проект стартовал в Татарстане. В 2025-м охватил регионы Приволжского федерального округа. В 2026-м к маркетплейсу подключились еще 15 регионов России и город Москва. От готового бизнеса до оборудования. Все в одном месте. Удобная система поиска. Доступ к данным бесплатный и без регистрации. Достоверность подтверждается Росреестром и ГИБДД. Понравился объект? Экспресс-помощь. Услуги агентов. Инвестируй с умом. Полная информация – картотека.ру. Апас урта мәктәбе яңарган, заманча төс алган. Апас урта мәктәбендә капиталь ремонт эшләре тәмамланган. Хәзер бердә соңгы җиһазларны урнаштыру белән мәшгульләр. Соңгы 3 елда белем бирү учреждениесенең төрле өлешләрендә яңарту эшләре башкарылып, укучылар өчен уңайлы һәм заманча шартлар булдырылган. Башлангыч сыйныфларның искиткеч матур бүлмәләре, монда һәрбер җиһаз, әсбап барсы да яңа. Апас урта мәктәбе уку йортының беренче каты тулысынча яңартылган. Башлангыч сыйныфлар урнашкан өлештә ремонт үткәрелә. Ашханә, технология бүлмәләре, ОБЖ кабинеты һәм сугышчан дан музее яңартылган. Мәктәпкә заман таләпләренә җавап бирә торган яңа җиһазлар да кайткан. Моннан кала әле быелгы елны
бик күп суммада мәктәпкә инде яңа җиһазлар кайтарылды. Менә башлангыч мәктәбендә узган елны ремонт булгач, ике катта анда без булган мебель белән укып торган идек инде. Бүгенге көндә бик матур җиһазландылар. Шулай ук инде биология кабинетына микроскоплар, заманча микроскоплар, спорт залларына бик күп инвентарь, һәм шулай ук менә яңа робототехника бүлмәсе булдырдык. Анда инде заманча ноутбуклар, шулай ук җиһазлар кайтарылды. Мин инде бик олы рәхмәтемне үзебезнең район башлыгы Айрат Җиһаншинга, шушы ремонт эшләрендә катнашкан барлык кешеләргә дә җиткерәсем килә. Барлык коллектив исеменнән һәм инде укучылар, әти-әниләр исеменнән. Апас урта мәктәбе директоры Гүзәлия Зияддинова башкарылган эшләргә ярдәм иткән район башлыгы Айрат Җиһаншинга һәм барлык хезмәткәрләргә, укучылар, ата-аналар һәм мәктәп коллективы исеменнән рәхмәтен җиткерде. Мәктәп коридорларында яңа төс алган. Укучыларның тәнәфес вакытларын файдалы һәм күңелле үткәрү өчен бирдә өстәл уеннары куелган. Ял итү өчен йомшак урындыклар урнаштырылган. Башлангыч сыйныф укытучысы Роза Нургалиева да мәктәптәге үзгәрешләргә сөенечен белдерде. Менә без быел яңартылган мәктәпкә килдек. Мебельләребез искиткеч матур, искиткеч нак. Бүген балалар китаплар алырга килделәр, шак катып. Рәхмәт әйтеп, шатланып кайтып киттеләр, тизрәк 1 сентябрь җитсен дип. Безнең класс балалары робототехника белән шөгыльләнәләр. Менә аның өстәле, урыны да бик җайлы булды. Роботлар да бар, тезәләр, ясыйлар, уйлыйлар, чыгаралар. Мәктәпнең сугышчан дан музее да яңартылган. Айдар Хабибуллин сүзләренчә, ул күп еллар дәвамында укучыларга патриотик тәрбия бирүдә мөһим урын алып тора. Бу инде безнең яңартылган музей боевой славы. Ул безнең мәктәптә күптән эшләп киләдер. Менә инде хәзер яңартылган якка күчтек. Заманча монда безнең бөтен оборудование. И вот рәхмәтегез безнең яңартылган музейыбызга. Бу музейда инде безнең күбрәк шушы хәрби тематик белән бәйле. Монда инде в основном сугыш чоры экспонатлары билгеләнгән, Афган сугышлары һәм менә хәзерге сугу вакыйгалары тоже шушында урын алган. ОБЖ кабинетыда заманча рәвеш алган. Анда яңа җиһазлар, махсус урындыклар һәм уку өчен кирәкле булган башка әсбаплар урнаштырылган. Вот вашему вниманию представляем, как сказать, современный кабинет ОБЗР. Вот сами видите, как все красиво здесь, как все патриотично. Все цвета нашей государственной символики здесь присутствуют. Вот специальные парты, специальные стулья. Вот обратите внимание, вот у нас передняя часть, как удобно здесь сейчас, интересно будет работать. Значит, все здесь по полкам, потому что у нас впереди программа 5S. Вот выставлено оборудование ларкайта очень много. Все, что просили, вот ни в чем не отказались. Спасибо большое. Вот. Что я еще хочу сказать? Вот мы уже, как сказать, на 99% готовы уже принять детей. Яңартылган мәктәп яңа уку елын заманча мөмкинлекләр белән каршы алырга әзерләнә. Бирдә укучылар өчен белем алу, иҗат итү, спорт белән шөгыльләнү һәм сәләтләрен үстерү өчен тагын да уңайлырак шартлар тудырылган. Хөрмәтле райондашлар, бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Мин исә сезнең белән сау булашам. Бар эшләрегездә уң булсын. Исәнлектә күрешик. Апас хәбәрләре.